Bütün Россия халык санын алу 2020 елның октябрында планлаштырылган иде. Коронавирус инфекциясы эпидемиясе таралуга бәйле рәвештә агымдагы елның апреленә күчерелде. Башка еллардан аермалы буларак, быел халык санын алу цифрлы технологиялар кулланылып узачак. Шушы көннәрдә әлеге мөһим чарага багышлап, югары яркәйдәге беренче балалар һәм яшь үсмерләр спорт мәктәбе базасында районның яшьләр сәясәте, физик культура, спорт һәм туризм комитеты, яшьләр сәясәте лигасы һәм район хакимияте каршындагы яшьләр советы белән берлектә халык исәбен алу, ил бердәмлеген булдыруда яшьләрнең роле темасына дискуссия мәйданчыгы оештырды. Чараны модератор ролендә Башкорт дәүләт медицина университетының беренче курс талибасы Лияна Әхмәтгалиева алып барды. Дискуссия барышын күзәтү һәм спикерларның кызыксындырган сорауларына җавап бирү өчен экспертлар, район советы секретаре Игорь Никифоров, Бөтен Россия халык санын алу мәсьәләләре буенча вәкаләтле вәкил Элиза Әхмәтова, гаилә хезмәте белгече Кадрия Гафурова чакырылган иде. Чара барышында спикерлар югары яркәйдәге 4нче урта мәктәбенең 9нчы сыйныф укучылары Галия Халяпова халык санын алу тарихы, төп төшенчәләре хакында, Әдилә Шаймурзина СССРда халык санын алу, Алсу Валиханова Русия Федерациясында халык санын алу, Уфа дәүләт нефтехник университетының беренче курс талибасы Вероника Фам халык санын алуны үткәрүнең әһәмияте һәм методлары, Беренче гимназияның 11нче сыйныф укучысы Илдар Хурамшин яшьләр социаль-демографик төркем буларак, Тәлгат Рахманов исемендәге урта мәктәбенең 8нче сыйныф укучысы Альмер Курбанов яшьләр илнең бердәмлеген ныгыту нигезе турында чыгыш ясады. Аратаба спикерлар күтәрелгән теманы тулырак ачу өчен дискуссияга чакырылган экспертларга кызыксындырган сорауларын биреп, тулы җаваплар алды. Сораулар демографик процесска һәм гаиләнең ролена йогынты ясый торган төп факторларга, Бөтен Россия халык санын алуны әзерләү һәм үткәрү буенча штаб формалаштыру һәм 2021 елда аны үткәрү планнарына бәйле булды. Сколько нас илишевцев и продолжаем ли мы расти или все-таки идем в убыток? По данным всероссийской переписи 2010 года у нас в районе насчитывалось всего 34 654 человек. А вот на 1 января 2020 года у нас насчитывается постоянное население 301 319. За этот период у нас уменьшилась численность на 3335 человек. В основном у нас увеличение наблюдается только в Старокуптовском, Шерекулевском и Луновских сельсоветах, а в остальных у нас постоянно уменьшается численность. Игорь Владимирович, проведение всероссийской переписи населения было запланировано на 2020 год, но в связи с пандемией коронавируса правительство России приняло решение перенести проведение переписи на 2021 год. В каком формате планируется провести проведение переписи населения? Перепись будет провести тремя способами. Первый способ – это прийти или через портал госуслуги. Надеюсь, многие из вас прошли регистрацию в этом портале. Можно будет таким образом войти и оставить сведения о своем семейном составе, о своем домохозяйстве. Второй способ – это к вам на дом придут, как Елизавета Архиповна сказала, 58 переписчиков у нас есть, они домой конкретно прикрепленные к вашему адресу есть люди, они придут и свои сведения оставите через них. И третий способ можно подойти на стационарный участок, который, кстати, расположен в этом здании, так ведь? Можно будет подойти в эти сроки и оставить сведения о своем семейном составе и о своем домохозяйстве. И перепись на этот раз будет осуществляться не бумажными носителями, такой способ тоже предусмотрен, а в большей степени будет привлечена электронная техника, то есть планшетами будет производиться перепись. Вся информация будет конфиденциальной, то есть вам фамилия, имя, отчество назвать не надо будет, просто год рождения,
там семейный состав и много-много других там вопросов. Надо будет отвечать на много других вопросов. Всего будет вопросов, что касается вашего семейного состояния, это 23 вопроса. И 10 вопросов о вашем домохозяйстве надо будет отвечать на этот раз. И разрешите, я напомню еще несколько слов. Перепись населения, она предусматривает не только, как вы уже сами отмечали, не только определение количественного состава граждан страны, но и призвана для изучения существующих каких-то проблем и определения дальнейшего развития страны, как политического, социального, национального, для развития, создания каких-то условий для молодежи, для создания программ каких-то, предусматривающих дальнейшую нашу жизнь с вами. И под слоганом данная перепись проходит под слоганом «Создаем будущее», то есть больше внимания будет обращено молодежи, вашим проблемам, создание рабочих мест, создание лучших условий для образования, лучших условий для развития, спортивного развития, медицинского обслуживания и так далее. Шора ахырында барлык катнашучыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Айгөл Мулдаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.